قال عليه الصلاة والسلام إن البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي الأب. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Dürüstlükte әтисе үлгәннән соң аның дуслары белән элемтәдә булу игелек күрсәтү дип санала. Ягъни әтисенә игелек күрсәтү дип санала. Хадиснең мәгънәсе әгәр мәсәлән бер кешенең әтисе үлгәннән соң әгәр ул әтисе яраткан, әтисе дус булган, әтисе элемтәдә булган кешеләр белән элемтәне үзми икән, шулай ук аларга тиешле хөрмәт күрсәтә икән, бу дагын әти кешегә игелек күрсәтү дип санала. Игелек күрсәтү дип санала. Абдулла ибн Умар ибн Хаттабның улы бер вакыт үзенең ишәгендә барганда күрә очрата юлда бер авыл кешесен, бедуинны очрата, авыл кешесен. Һәм аны очратканнан соң туктап аңа үзенең ишәген бирә һәм башындагы чалмасын салып бирә. Кешеләр әйтәләр: "Нигә алай эшләдең?" дип әйтәләр, күргән кешеләр. "Нигә алай эшләдең?" дип сорыйлар аннан. Абдулла ибн Умар әйтә: "Минем әти аны ярата иде" ди. Ул әтинең дусты иде ди. Һәм шуңа күрә ул аңа үзенең ишәген бирә һәм башындагы чалмасын салып бирә. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хатыны Хадиджа. Пәйгамбәрбезнең иң яраткан хатыны иде. Һәм Хадиджа үлгәннән соң, радиллаһу анха, Пәйгамбәрбез сарык суйганда итне Хадиджаның дусларына җибәрә торган булган. Аның ягъни Хадиджаның иптәш хатыннарына җибәрә торган булган. Хадиджа бу хатыннар белән дус иде дип. Хадиджа бу хатыннарны хөрмәт итә иде дип, аларга дагы ит бүлеп җибәрә торган булган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Әйтик, син бер кешене яратасың ди. Һәм шулай ук син шул яраткан кешеңнең яраткан кешеләрен яратсаң, менә бу мәхәббәтнең тулы чагылышы була. Әниеңне яратасың ди. Әгәр шулай ук әниеңне яратканда син әниең яраткан кешеләрне яратсаң, менә бу инде яратуның тулы чагылышы була. Шулай ук хатыныңның яраткан кешеләрен. Мәсәлән, хатының әти-әнисен ярата икән, һәм син дә аның әти-әнисен яратасың икән, бу да шулай ук мәхәббәтнең тулы чагылышы була. Аңладыңызмы? Ислам дине, әгәр дә без игътибар кылсак, менә без бүген сезнең белән 406-нчы хадис укыйбыз. Исегезгә төшерегез, күпме без хадис укыдык? Әдәп, әхлак, ярату, кешеләр арасында булган муамәлә, гаиләдә, әти-әни арасында, туганнар арасында, һәм башкасы, күршеләр арасында, һәм башкасы. Күпме без укыдык хадисләр игелек турында, яхшы мөнәсәбәт турында, ярату турында. Ислам дине искиткеч гаҗәеп дин. Искиткеч гаҗәеп дин. Аллаһ кешеләргә бер нәрсәне дә җиткермичә калдырмаган. Бүтән тормыштагы бүтән буласы әйберне Аллаһ инде язган. Ничек яшәргә, ничек муамәлә кылырга, гаиләң белән, туганнарың белән, күршеләр белән, башка кешеләр белән, чит кешеләр белән. Әгәр кеше бу Аллаһ кушкан, Аллаһ язган әйберләргә таянып яшәсә, аның бер нинди мәшәкате булмас иде. Аның бер нинди кайгысы, авырлыгы булмас иде. Гомумән кешеләр арасында, туганнары арасында булсынмы, гаиләсе арасында булсынмы, алар арасында мәшәкатьләр, проблемалар чыкмас иде. Кешеләр дус яшәрләр иде. Бер-берсен аңлап, бер-берсен хакын үтәп, бер-берсен кыерсып яшәрләр иде. Ләкин кызганычка каршы кешеләр ислам динен өйрәнмиләр. Һәм бүгенге көндә булган мәшәкать, кешеләрнең бер-берсен аңламавы, хәтта мөселманнар арасында, бу бары тик кешенең гыйлемсез булган аркасында. Кешенең гыйлемсез булган аркасында, чөнки кешеләр үзләренең диннәрен белмиләр. Кешеләр бер-берсе арасында мәшәкать, авырлык чыкса, бу мәшәкатьне, капма каршылыкны Аллаһка һәм Пәйгамбәребезгә кире әйләндереп кайтармыйлар. Әгәр алар тормышларын, үзләренең көн күрешләрен, гомумән бүтән мәсьәләләрен шушы Аллаһның китабына һәм Пәйгамбәрнең сөннәтенә таянып төзесәләр, кешегә бу дөнья җиңел булыр иде. Авырлыклар булмас иде. Бу
гаилә арасында булсынмы, ягъни капма-каршылык, туганнар арасында, дуслар арасында булган буңгы капма-каршылыклар булмас иде. Аңладыңызмы? Чөнки ислам дине ул искиткеч, тулы, камил. Бу диндә кешедә буласы бар нәрсә дә язылган, күрсәтелгән һәм аңлатылган.